29 январда Мәдәният идарәсенең кече коллегия утырышы булды. Шара Роспотребнадзор таләпләрен үтәп энергетик мәдәният сарай фойесында үтте. Утырышка кадәр анда катнашучылар Мәдәният идарәсе уңышларын чагылдырган күргәзмә белән танышты. Коллегиядә пандемияның чаралар үтәлешенә чикләүләр кертүе кызыл җеп булып сузылып барды. Узган 2020 елда бездә чаралар беренче мәртәбә онлайн форматта узды. Елдан-ел киңрәк кулачала барган Сабантуй, Петров бәйрәмнәрендә онлайн оештырылды, ди Разиф Кәримов. Чикләүләр булуга карамастан, идарә тарафыннан 60% аудиторияны кулачлаган 100дән артык мәдәни чара оештырылды. Җиңүнең 75, ТАССРның 100 еллыгы, шулай ук республика һәм район масштабындагы чаралар онлайн форматта үтте. Прошедший год, несмотря на всю сложность, дал импульс для новых творческих поисков. Многие запланированные проекты, благодаря слаженной работе сотрудников отрасли культуры Заинского муниципального района, удалось реализовать. Большое количество мероприятий, народных праздников, фестивалей, проектов проведено в онлайн-формате. Мы смогли обеспечить доступность культуры для населения в этот непростой период. Онлайн-формат үз чиратында эшчәнлектә яңа эш формалары алымнарга тәргеш бирде. 2020 ел мәдәният тармагында зур ачышлар ясады. Без онлайн форматында март аеннан эшли башладык. Төрле рубрикалар уйлап таптык, халкыбыз белән эшләдек, аутичный материал җыйдык. Коллегиядә агымдагы елга эшнең төп юнәлешләре билгеләнде, планнар корылды. Утырыш традицион бүләкләүләр белән тәмамланды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.